Сәлам дуслар! Бүген без сезнең белән менә шундый тулы пешкән алтын төсендәге кукуруз ясарбыз. Бу кул эшләнмәсен ясар өчен безгә төсле кагаз, төсле катыргы, гади карандаш, яшел төстәге карандаш, кайчы, җилем карандаш һәм сызгыч кирәк булачак. Иң элек сары төстәге төсле кагазны алабыз һәм аны киңлеге 1 см булган тасмаларга бүләбез. Тасманы кайчы ярдәмендә кисәбез. Һәм тагын 3 өлешкә бүләбез. Дуслар, безгә 10 озын тасма һәм 30 кыска тасма кирәк булачак. Җилем карандаш ярдәмендә кечкенә кыска тасмалардан боҗралар ясыйбыз. Моның өчен җилемне тасманың бер очына сөртәбез һәм икенче очын өстән бастырып куябыз. Менә шундый боҗра килеп чыга. Барлык тасмалар белән дә шуны эшләп чыгабыз. Безнең боҗраларыбыз әзер. Хәзер без яфраклар ясауга күчәбез. Дуслар, без яфраклар өчен яшел төснең 3 вариантын сайладык. Төсле кагазга яфракны ясыйбыз һәм кайчы ярдәмендә аны кисеп алабыз. Кукурузаның яфраклары озынча формада. Дуслар, кайчы белән эшләгәндә сак булыгыз. Яшел карандаш алып, яфракның җепселләрен ясыйбыз. Яфракның очыннан нигезенә таба менә шундый дуга сыман сызыклар ясыйбыз. Дуслар, игътибарлы булыгыз. Сызыкларның һәр кайсысы яфракның формасын кабатлый. Икенче яшел төсле кагазны алабыз һәм шулай ук яфрак ясыйбыз. Бу юлы безнең яфрагыбыз нечкәрәк һәм кечерәк булачак. Аны да кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Яфракка яшел төстәге карандаш ярдәмендә фактура кертәбез. Шулай ук безнең сызыклар яфракның җепселләре, алар яфракның формасын кабатлый. Ачык яшел төстәге төсле кагазны алабыз һәм шулай ук яфрак ясыйбыз. Бу яфрагыбыз да безнең артык зур түгел һәм нечкә генә. Безгә 2 яфрак кирәк булачак. Аларны кайчы ярдәмендә кисәбез һәм яшел карандаш ярдәмендә фактура кертәбез. Фактурасын ясыйбыз. Яфракның нигезеннән очына таба сызыклар үткәрәбез. Алар яфракның формасын кабатларга тиеш. Дуслар, кул эшләнмәсенең барлык өлешләре дә әзер. Хәзер әйдәгез әле ярмалар турында кызыклы видео карап китик. Ярмалар. Достым, синең көчле һәм матур, сәламәт һәм акыллы буласың киләме? Алайса, бу видео нәкъ менә синең өчен. Көч һәм матурлык сәламәтлектән, сәламәтлек исә дөрес тукланудан башлана. Туклану иртәнге аштан әлбәттә. Йокыдан торгач кайвакыт ашыйсы да килми. Шулай бит? Менә табиблар безгә иртән төрле ярмалардан пешерелгән ботка ашарга киңәш итә. Нинди ярманы сайларга соң? Бу кара бодай. Аның туган ягы Хималай таулары. Россиягә ул 900 ел элек кергән. Борынгы славяннар кара бодай боткасын ашап карагач, аны баһадирлар ризыгы дип атаган. Чыннан да, бу ярмада катлаулы углеводлар бик күп. Алар безгә бик күп көч һәм энергия бирә. Бу дөге. Ул иң борынгы ярмаларның берсе. Аны Урта диңгез буенда 5000 ел элек үстерә башлаганнар. Дөгене бары бик каты дымландырылган басуларда гына үстереп була. Кайвакыт басудагы суның биеклеге 15 сантиметрга җитә. Дөгедә цинк,
йод, фосфор һәм бакыр күп. Бу ярма иммунитетны яхшырта, тынычландыра, ашказаны эшчәнлеген нормальләштерә, организмны зарарлы матдәләрдән чистарта. Бу тары ярмасы. Ул ярмаларның иң вагы. Аны 5000 ел элек Кытай һәм Монголия территориясендә үстерә башлаганнар. Бу үсемлек яктылык һәм җылылык ярата. Коры эссе җәй көннәрендә дә үсә ала. Артык дым сорамый. Тарыда тырнакларны һәм чәчләрне ныгыта торган D витамины, шулай ук тимер, кальций, магний, фосфор һәм калий бар. Бәлки син манный боткасы яратасыңдыр. Манныйны бодайдан ясыйлар. Бу ботка ашказаны авырткан кешеләргә сәламәтләнү өчен киңәш ителә. Тик манныйда тамакны туйдыра торган аксым һәм крахмал күп, менә файдалы витаминнар юк диярлек. Бу солы күпертмәсе. Аны солыдан ясыйлар. Солыда аксым, А, Б, Е, Д, К һәм П витаминнары бар. Ул күз күрүен, йөрәк эшчәнлеген яхшырта, чәчне һәм тырнакларны ныгыта, канны чистарта, көч бирә. Безнең киңәшләргә колак сал, достым. Сәламәт бул! Дуслар, видео сезгә ошагандыр дип өметләнәбез. Без кул эшләнмәсен җыюга күчәбез. Моның өчен иң зур яшел яфрагыбызны нигезгә ябыштырабыз. Кул эшләнмәбез күләмлерәк булсын өчен без яфракның аскы һәм урта өлешен яхшылап нигезебезгә ябыштырабыз. Эшен менә шулай итеп бетереп куябыз. Рәсемебез кул эшләнмәбез күләмле килеп чыгарга тиеш. Иң зур яфрагыбызга без кукуруз бөртекләрен, безнең сары бөҗраларыбызны ябыштырабыз. Бармагыбызны сары бөҗра эченә куябыз һәм нигезгә яхшылап ябыштырабыз, беркетәбез. Безнең бөртекләребез күләмле булырга тиеш. Дуслар, игътибарлы булыгыз, безнең кайбер бөҗраларыбыз горизонталь, кайберләре вертикаль юнәлештә. Сез дә безнең арттан кабатлагыз. Дуслар, бөртекләрне ябыштырып бетердек. Карагыз, ничек матур килеп чыкты. Хәзер кул эшләнмәбезне яфраклар белән бизибез. Карандашны алабыз һәм яфракның өчен бетереп куябыз. Икенче яфракны да шулай итеп бетерәбез һәм нигезгә ябыштырабыз. Җилемне яфрагыбызның эченә сылыйбыз һәм күләм биреп ябыштырып куябыз. Безнең аппликациябыз күләмле булырга тиеш. Тагын бер яфрагыбызны карандаш ярдәмендә бетерәбез һәм шулай ук нигезебезгә ябыштырабыз. Күләм өстәп өчен дә ябыштырып куябыз. Дуслар, кукурузның чәчләргә охшаган җепселләре дә бар. Хәзер без аларны ясыйбыз. Моның өчен кагазьдә бик нечкә тосмалар ясыйбыз һәм аларны кайчы ярдәмендә кесеп чыгабыз. Без аларны карандаш ярдәмендә бетерәбез, очларын түгәрәклибез һәм нигезебезгә ябыштырабыз. Дуслар, менә шундый матур кукуруз килеп чыкты. Без аны төсле кагазьдән ясадык.